Хәерле кич, бүген пәнҗешәмбе, димәк тирә-юньдә булган вакыйгаларга күзәтү ясар вакыт җитте. Бу чыгарылышта бар игътибар Татарстанга һәм аның яшьләренә булыр. Чөнки бу арада яшьләр өчен чаралар бихисап күп уза. Казан яшьләр саммиты, Синең чират форумы, торак конкурсы, яшь блогерлар форумы һәм башкалары. Менә шулар турында сөйләшеп алыйк әле без килгән кунаклар белән. Чыннан да яшьләр статусыннан ерагая барган саен яшьләр тормышы да ничектер читтән үзе барасыман. Күпме чара, күпме вакыйга. Яшьләр саммиты. Бу хакта сөйләп алыйк әле беренче чиратта. Хәерле кичләр. Дөрестәндә безнең җәй аеның август ае ул урагысты булса, безнең үзебезнең яшьләр өлкәсендә дә бу җәйнең иң кызган шакларының берсе булып тора. Монда инде безнең глобаль саммитка әзерлек бара һәм дөрестәндә 21-нән 24-нә кадәр без 100 илгә якын вәкилләрнең яшьләр министрларын, спорт министрларын көтәбез инде һәм Казанда менә ничәнче тапкыр, ничә ел рәттән без шундай югары дәрәҗәдә очрашуга әзерләнәбез һәм инде быелгы тема иттереп безнең цифровизация дип тора инде ул юнәлешнең бүгенге көндә яшьләргә тәрбия сорауларына нинди йогынтысы бар, бүгенге көндә ничек яшьләр цифра эпохасында дип инде цифра гасырында ничек без яшибез, ничек үзебезнең киләчәк буынны ничек тәрбиялибез инде менә шулар турында аралашырга һәм үзара дәүләт-ара бер-беребезнең нинди практикалар бар, аларны да инде туплап, ниндидер бер уртак нәтиҗәгә килергә иде безнең максат. Айгөләзәтун, менә яшьләрнең дөнья күләм аренага чыгуы кайсы яктан безгә файдалы? Шул ук Татарстанга, Татарстан яшьләренә. Монда инде дөрестәндә безнең бит инде яшьләр ул әле беренче ел гына түгел, инде ничә дистә ел, 2 дистә елга якын халыкара дәрәҗәдә эшләп килә һәм шуны әйтеп узырга була. Безнең бүген кайсы гына илгә барсак та менә инде безнең рәисебез дә бит инде йөри, официаль делегацияларда да инде безнең менә ул халыкара чаралар үткәрүнең шундый нәтиҗәсе бар. Андагы Uyышмаларда без сезнең Казанны беләбез, без Татарстанда булдык, без очрашкан идек дип, инде бөтен җирдә дә безне шундый җылы каршылалар. Һәм инде ул җылы аралашу гына түгел, ул инде уртак проектларда, уртак бизнес проектлар, уртак иҗтимагый проектлар, ул инде халыкара укыту программалары да безнең инде бар, үзара без бер-беребезгә йөрибез, бер-беребездән белеп алабыз инде. Шуңа күрә моның әлбәттә шундый йогынтысы бар. Яшьләрне үстерүче 5 проект сессиясе. Нинди проектлар бу һәм приоритетлы итеп нинди темалар сайланды бу сессиягә? Әйе, бу 5 проект сессиясының исеме Бу инде чираттагы бер чара яшьләр тарафына юнәлтелгәнме? Шулай дип аңлыйбыз бит. Әлбәттә, бу чарада безнең инде яшь гаиләләр, шулай ук инде мөмкинлекләре шикләнгән яшьләр катнашалар, шулай ук инде дәүләт хезмәтендә эшләп килүче яшьләр дә катнашалар. Булар өчен инде безнең 5 проект сессиясе узачак. Русчалап әйткәндә инде бу сессияләрнең исеме «Люби, созидай, вдохновляй» дип атала. Бу сессиялар 35 яшькә кадәр яшьләр өчен. Беренче сессиялар инде сентябрьнең башында башланып китәчәк. Алар инде белем сессиялары булачак. Монда югары уку йортында һәм һөнәр бирү уку йортларында эшләп килүче яшь мөгаллимнәр катнаша. Алар өчен төрледән-төрле мастер-класслар узачак. Икенче сессия инде ул безнең гаилә коды дип атала. Бу инде сәламәтлек темасына кагыла. Әлеге сессия безнең Саба районында узачак. Монда инде барлык кешеләр өчен дә танылган психологлар мастер-класслар уздыралар. Шуңа күрә монда инде без яшь гаиләләребезне чакырып калабыз. Кем катнаша алалар? Ничек үзләре сезгә мөрәҗәгать итәргә тиешләр? Бу безнең 5 проект сессиясының үзенең сайты бар. Шул сайтка кирип, «Люби, созидай, вдохновляй» дип җисагыз, ул инде сайт чыгачак, шунда җыеп, үзегезгә кирәк булган өлкәне сайлап, гаиләләр белән катнашасыгыз киләме? Яисә инде сез яшь педагогмы, яисә инде башка өлкәне, мәсәлән, сез инде дәүләт эшендә эшлисезме? Шуңа күрә үзегез теләгән пунктны сайлап аласыз, категорияны сайлап аласыз һәм гариза бирәсез. Гаризаларны җыеп бетергәч, инде кемнәр узганын безнең инде организаторлар һәр кешегә инде әйтәчәкләр. Әле бу үзенә күрә бер кастингта килеп чыкты. Урыннар шикле. Әлбәттә, урыннар шикле. Һәм бу бушлай.
барысы да бушлай. Әйе, дәвам ит. Менә өченчесе инде ул безнең омтылыш дип атала. Омтылыш монда инде мөмкинлекләре шикләнгән яшьләр катнаша ала. Бу инде безнең яшьләр үзәге, Волга яшьләр үзәгендә узачак. Монда инде безнең яшьләребез ничек итеп эшкә урнашу өчен анкета тутырырга, ничек итеп эш урыны сайларга һәм алар өчен нинди мөмкинлекләр бар менә шушы категориядә эшкә урнашу буенча. Менә шулар буенча шул мөмкинлекләр белән танышачаклар. Монда да инде үз эшенең остасы булган профессионал чакырылган. Соңгысы? Әле соңгысы түгел, әле дүртенчесе. Бу инде дәүләт хезмәтендә эшләп килүчеләр өчен әлеге сессияда безнең яшьләр үзәгендә узачак. Монда инде премьер-министрның урынбасары Лейла Ринатовна Фазлеева, безнең министрыбыз Ринат Наилевич Садыков һәм башка күренекле кешеләр төрле мастер-класслар күрсәтәчәкләр. Алар белән аралашу мөмкинлеге, очрашу мөмкинлеге, сораулар бирү мөмкинлеге булачак. Бу безнең инде яшь дәүләт хезмәтендә эшләүче яшьләр белән. Һәм иң соңгысы инде ул тагын безнең менә шушы гаилә елында гаилә темасына кагыла. Монда инде үзара мөнәсәбәтләргә тукталып китәләр. Психологлар, нейропсихологлар, төрледән төрле врачлар, шулай ук инде аларга төрле сораулар бирү мөмкинлеге бар, алар белән аралашу, мастер-класслар узу һәм төрле инде түгәрәк өстәлләр каралган. Гаиләләрне искә алганбыз икән, инде гаилә дигән шул вакытта торак мәсьәләсе кискен тора, чөнки менә торак алу безнең бүгенге көндә җиңелләрдән түгел. Диләрә, әйтеп китегез әле, нинди бәйге ул торак белән бәйле? Кем катнаша ала һәм кем квадрат метрларга өмет итә ала бүген? Безнең 12 август көне халыкара дәүләт халыкара яшьләр көне инде яшьләр торак конкурсы башланып китте. Ул безнең конкурс 12 елдан бирле рәисебез тарафыннан ярдәм итү белән министерство яшьләр министрлыгы тарафыннан һәм Лига студентлар организациясе белән үткәрелә инде. Шарты нинди соң бу конкурс дисез, бу шушы торак белән тәэмин итәләрме, нинди шартларда, ничек? Әйе, инде конкурсыбыз 4 этаптан тора. Беренче этап ул гаризалар тутыру һәм гаризаны 6 октябрьгә кадәр җибәрергә кирәк. Бу гаризаларны җибәргәннән соң организаторлар тарафыннан алар тикшереләләр. Гаризалар тикшерелгәннән соң экспертлар тарафыннан инде тикшерелеп җиңүчеләр 25 елда яңа ел башында билгеләп үтәләчәк. Юк, менә бу гаризалар эчендә нинди мәгълүмат булырга тиеш соң? Иң мөһиме ул безнең портфолио булулары кирәкле. Портфолионы инде яшьләр актив үзләренең позицияларын алып баручылар катнаша ала. Әйтеп үтәсе килә, бу конкурста 49 яшь актив катнашучылар гына җиңүче булып чыга алалар. 49 урын бар демәк. Әйе. Нинди шартларда бирелә менә бу квадрат метрлар? Бу конкурска килгәндә безнең гомумән бит инде яшьләр министрлыгы тарафыннан 4 торак программасы реализацияга куелган инде. Инде менә Диләрә әйтеп узган программа кысаларында монда инде гаилә халәтенә карамастан, әгәр дә син яшь, актив, талантлы кеше икәнсең, син инде нәкъ шулай. Син үзеңнең гаризаңны җибәрә аласың инде. Анда инде шул портфолиода инде үзеңнең бөтен казанышларыңны күрсәтергә кирәк, грамоталарыңны да куйсаң була инде. Һәм аннан соң инде комиссия тарафыннан алар барсы да тикшерелеп, синең формаль шартларында карыйлар инде анда ничек син анда үзеңнең данныйларыңны күрсәткәнсең инде һәм инде шуннан чыгып алар дөрестән дә 49 җиңүче игълан ителә. Бушка биреләме инде бу? Бу социаль ипотека программасы кысаларында аннан соң ул фатирлар тапшырылачак инде. Димәк, әгәр дә инде менә социаль ипотекага квартираны гомуми рәвештә алырсың, анда бит инде район администрациясенә барырга кирәк. Үзеңнән ул торакка мөхтаҗ икәнеңне исбатларга кирәк булса, монда чиратка басырга кирәк. Әйе, монда инде менә бу яшьләр өчен әйтик инде менә икенче тәрәзә бар дип әйтеп була инде. Әйе. Менә чират турында сөйләшә башладык. Безнең сезнең чират дигәндә проект бар. Ул хакта без сөйләшербез рекламадан соң.
ТМВ каналында Таяна нуктасы тапшыру дәвам итә. Бүген бездә кунакта яшьләр турында сөйләшәбез. Менә 19 августтан башлап 30-на кадәр Татарстанда Шинең чират форумы үтәчәк икән. Бу чара нәрсә белән кадерле, шул хакта да белгән. Исәнмесез, әлбәттә 19 августтан 30 августка кадәр 7 Татарстан районларында, нинди Яшел Үзәндә, Буада, Бөгелмәдә, Яршалыда, Түбән Камада һәм Казанда Чистайда узачак форум Синең чират. Ләкин форумга башка районнарыннан да яшьләр килә ала. Катнашучыларны бик бай эчтәлекле программа көтә. Программа башлана 12-дә һәм ул 19-га кадәр булачак. Һәм асылында нәрсә ятасың? Әлеге форумның асылында. Әлбәттә әйтермен, хәзер әйтермен. Ул күрсәтә безнең яшьләргә нинди Татарстанда бар мөмкинлекләр һәм чаралар. Шуның турында ул форум. Форумның программасында төрле юнәлешләр буенча кызыклы лекториялар, тренинглар, мастер-класслар әлбәттә булачак. Иң кызыгы анда була гаиләләр белән фотосессияләре, мастер-класслар, аны ахрысы әйтте, күргәзмәләр һәм дә инде 18-дән 19-га кадәр диджей белән мәдәни программа булачак. Киттек әйдән. Монда ничек бармаска мөмкин түгел, ләкин Арчада булмавы мине ничектер кайфын төшерде әле. Дөресен әйткәндә, менә тулыландырып шуны да әйтәсем килә. Монда инде без форум кабул итә алмаган районнар белән тыгыз элемтәдә торабыз. Аннан делегациялар безне формалаштырылачак һәм шуңа күрә Татарстанның һәрбер районындагы яшәүче яшьләрнең дә бу форумнарга, зональ форумнарга эләгү мөмкинлеге бар. Шуңа күрә үзегезнең райондагы яшьләр белән эшләүчеләр белән элемтәдә торырга кирәк, социаль челтәрләрне карап торырга кирәк һәм шуңа күрә тиздән бу зональ форумнарда без инде бөтен яшьләрне дә көтеп калабыз. Без инде менә монда ярты сәгать içinde bir hesap çara sonadık. Bir konkurs, ikinci konkurs, bir hesap forum. Yaşlar ülgüre misin? Bütün üstünde de katlaşıp ülgürürge. Әлбәттә өлгерә, чөнки барлык менә шушы яңалыклар белән булган форумнар белән алар безнең инде министрлыкның сайтында, социаль челтәрләрендә танышып бара алалар. Шуңа күрә яшьләргә Шуның кадәр яшь кеше бармы безнең? Безнең Татарстанда миллионнан артык яшь кеше хисаплана. Шуңа күрә һәрберсенә дә җитә. Менә әйтеп узганча инде монда яшь гаиләләрдә катнашалар. Торак кирәк икән, торак белән дә тәкъмин итәбез. Шулай ук инде халыкара проектлар да бар. Гомумән сиңа нәрсә кирәк, шуны сайлап ала аласың дигән сүз. Тагын бер проект белән таныштырып китәсем килә. Нәкъ менә шушы барлык булган чаралар белән таныштырып бару өчен безнең министрлык инде блогерлар белән тыгыз элемтәдә эшли башлады дип әйтергә кирәк. Менә узган елны инде без бик күп кенә чаралар уздырдык алар белән бергәләп. Һәм быел инде барыбыз бергә уйлашып беренче яшь блогерлар форумын уздырырга булдык. Монда инде без шулай ук яшьләр үзәгендә, Идел яшьләр үзәгендә 100-гә якын блогерны җыячакбыз. Хәзер гаризалар кабул итү бара. Шуңа күрә барлык Татарстанда үзен блогер дип санаган кешеләрне чакырып калабыз. Нинди телдә дә ярый? Яшь, әлбәттә, нинди телдә дә ярый. Яшь үзенчәлегенә килгәндә 18 яшьтән 35 яшькә кадәр яшьләр катнаша ала. Максатыгыз нидә менә? Нәрсәгә ирешергә телисез? У блогерларны җыеп ни өчен сорыйм? Чөнки хәзер шуның кадәр блогерларга игътибар артты. Аларны шуның кадәрлек без күтәрәбез, алар безгә менә монда инде аларга шиклиләр. Менә алар таратачак менә шушы бөтен. Әлбәттә, менә нәкъ дөрес әйтеп иттегез. Без яшьләр министрлыгы буларак, яшьләр кайда, без шунда булырга тиеш. Безнең яшьләр социаль челтәрләрдә. Әлбәттә инде телевизор экраннарында алар яңалыклар карыйлар. Әлбәттә инде алар төрле чараларда да катнашалар. Ләкин менә социаль челтәрләрдә алар күп вакытларын уздыралар. Шуңа күрә без анда булган аларның күзәтеп барган блогерлар аша, алар күзәтеп барган кешеләр аша шушы булган мәгълүматны һәм булган мөмкинлекләр турында һәр яшь кешегә җиткерергә тиешбез. Шуңа күрә дә менә шушы форум уздырыла. Бу форумның исеме со смыслом, мәгънә белән дип атала. Шуңа инде безнең министрлык бу форумга мәгънәви
мәгънә өсти. Нәкъ Луизның иң авырткан җиренә бастыгыз, гадәттә ул блогерларның шул мәгънәсезлектә гаепле инде. Менә Аллага шөкер, мәгънә белән икән. Тиздән яшьләр Мәгънә дигәндә шундук Русланга карыйсы килә. Руслан Шихабетдинов менә кая мәгънә булырга тиеш ул безнең дәүләт советында беренче чиратта. Сез бит инде безнең яшь парламент вәкиле һәм тиздән яшьләр парламенты составы үзгәрәчәк, яңасы формалашачак. Ничек эләге була яшьләр парламентына? Үзегезнең тәҗрибәдән бәлки чыгып сөйләрсез. Хәерле кич. Инде яшьләр парламентына килгәндә шуны әйтергә кирәк, 2019 елда Татарстан инде иң беренче төбәкләрдән булып, ачык сайлау белән шушы яшь парламент әгъзаларын сайлау процедурасын кулланды беренче тапкыр. Һәм инде 14 яшеннән алып 30 яшенә кадәр булган яшьләр, кемнәр менә яшьләр парламентында узачак, кешеләр аны үзләре сайлады. Ачык Татарстан дигән портал аша бу үткәрелде. Бүгенге көндә менә 9 август көнне безнең гаризалар кабул итү этабы ачылып китте. Ул безнең дәвам итәчәк 18 августка кадәр. Шушы вакытта инде барлык актив булган, сәясәт белән кызыксынган, хукук юнәлеше белән кызыксынган яшьләребезне инде чакырабыз шушы яшьләр парламентына сайлауларда катнашырга. Быел инде 18 яшеннән алып 35 яшенә кадәр булган барлык безнең республикабыздагы яшьләр шушы сайлауларда катнаша ала дип әйтергә кирәк. Катнашуның берничә ысулы бар дип әйтергә кирәк. Менә беренче юнәлеш ул үзең туган муниципаль районнан катнашып була, икенчесе катнашып була үзегез торган җәмгыяви оешма әгъзасы буларак, һәм инде өченчесе ул инде самовыдвиженец буларак дип катнашып. Нәрсә белән шөгыльләнәсең сез анда яшьләр парламентында? Яшьләр парламент кызыкманда. Яшьләр парламенты дип әйткәндә инде бу менә Татарстан Республикасында үзләренең менә киләчәген күргән шушы республика кысаларында инде үсергә теләгән яшьләр шулай килеп менә законнар нигезендә кем эш алып барырга тели, шушы эшне менә шушы яшьләр парламенты нигезендә алып барырга мөмкин дип әйтергә кирәк инде. Зур абзыйлар колак саламы сезнең сүзләргә? Инде менә мин үзем 5 ел яшьләр парламенты әгъзасы буларак шуны әйтергә телим, чыннан да колак салалар. Әлбәттә, закон кабул итү бу инде бик катлаулы процесс дип әйтергә кирәк. Законны кабул итү бик җайлы түгел. Кайбер законнар анда 1 ел, 2 ел яки еллар буена кабул итәргә мөмкин. Ләкин менә шушы 5 ел эчендә, мәсәлән, менә шундый закон кабул ителде. 18 яше тулмаган балаларга тату сурәт ясар өчен тәненә әти-әнисенең менә рөхсәтен алырга кирәк. Менә шушындый закон ул иң башта шушы яшьләр парламентында сөйләшүләрдән башланды. Һәм инде аны менә шушы әйткән олы абзыйлар колак салып, инде җиренә җиткереп, инде кабул итте. Хәзер бары тик әти-әниләр рөхсәте белән ясала. Бик яхшы канун бу. Сәламәтлек турында сөйләшә башлаганбыз икән инде дәвам итик ул теманы. Сәламәтлек кампаниясе, җәйге сәламәтлек кампаниясе. Бу кампаниядан гыйбарәт. Шуңа хәзер җәйнең соңгы аена кирдек. Инде тиздән яңа уку елы, әмма дә ләкин лагерьларыбыз, Аллага шөкер, даими рәвештә эшләп киләләр. Безнең быел 1500 лагерь эшләп килде, гомумән Татарстан буенча. Һәм инде әлбәттә инде Кара диңгезе буена килгәндә, монда Анапада 3 лагерь эшләде, һәм Кырымда 2 лагерьбыз эшләде. Гомумән Кара диңгезе буена поезд белән балаларны илттек. 5000гә якын бала инде ял итеп кайтты. Тагын бер китү булачак, тагын бер смена булачак, Алла бирсә көтәбез. Гомумән бүген нәтиҗәгә килгәндә 150 мең бала инде бүгенге көндә лагерьда ял итеп кайтты. Исән саулар, барысы да яхшы. Башта бик яхшы. Әтиләргә куркырга кирәк түгел бердә. Барысы да инде куркынычлык мәсьәләсе барысы каралган. Бүгенге көндә инде программаларга килгәндә менә бик күп профиль лагерьлар бар бит инде. Әтиләргә бит аларга нәрсә кирәк? Хәзер туры мәсьәләсенә... Икәү булса да баладан бераз тынычланып ял итү кирәк. Ишатма. Тагы да яхшы. Тамагы тук булсын баланың беренче чиратта. Әмма ләкин менә бүгенге көндә менә шундый статистикабыз бар име? Күп кенә балаларга ашату да бик мөһим түгел. Туры мәсьәләсе бик мөһим түгел. Ул программа булсын. Менә балаларга аңаларны кызыктырырга кирәк. Инде бик күпләребез беләдер, менә безнең
министрлыгыбызда бит инде стратегия эшләп килә. Ул татар телен үстерү, татар милләтен үстерү, гореф-гадәтләрне күтәрү, менә шуңа юнәлгән программа бит инде ул. Шулай бүгенге көндә бик популяр булган IT программалар, цифровизациягә юнәлтелгән программалар бик күп. Аларга әлбәттә инде бала бик кызыксынып баралар. Шуны әйтәсем килә, инде бик актуаль тема ул патриотика бүгенге көндә. Шулай мобилизациягә киткән аталарыбызның 3000-гә якын балалар инде безнең рәисебез ярдәме белән бушлай юламалар белән шулай ук лагерьда ял иттеләр быел. Шулай ук бушлай юламалар 40 000 балага каралган иде. Алар арасында шулай авыр хәлдәге балалар да булды. Ул ятим балалар, ул кереме аз булган гаиләдән чыккан балалар. Шулай ук инде менә учетный категория дибез теге балалар ләкин ул теге тулысынча гаилә түгелдер, әтисе юктыр аның, ләкин ул приемный гаиләдә үскәндер. Менә шундый балалар өчен шулай ук безнең бушлай юламалар булды. Менә бүген яшьләр белән бәйле бүтән темаларга да кирип чыктык бугай. Менә алдагы көннәрдән инде вакыйгалар була, барысында теге барысы хакында сөйләштек. Бер сорау гына калды. Менә бу бит инде яшьләр ихтыяҗыннан чыгып сайлана торган эштер. Менә бу ихтыяҗларны ничек беләсез, ничек ачыклыйсыз, нинди эшләр алып барасыз иң алдан, ниндер чараны үткәргәме, үткәрмәскәме дигән менә сайлау алдында калганда. Монда инде безнең төп лозунг дип әйтеп узсак була, ул инде безнең инде беренче көннәрдән без аны игълан итеп киләбез, ул инде яшьләрдән башка бер нинди чараны да уздырмыйбыз. Шуңа күрә инде без әгәр дә бер нәрсә уйлыйбыз икән, ул инде яисә яшь кешеләр оешмалар үзләре килеп безгә әйтәләр, әйдәгез менә мондый идея бар, аннан бер нәрсә килеп чыгыр микән дип без инде аны уйлый башлыйбыз. Яисә инде без бер нәрсә үзебез уйлап чыгарсак, без инде яшьләрне дәшеп, алар белән аралашабыз. Һәм дә инде әңгәмәдә ул программа, аның концепты, структурасы туа инде. Шуңа күрә монда инде ул гел безнең диалогта торабыз дисәк. Менә сезгә бер яхшы диалог, бер тәкъдим. Үземнең берничә иптәш малаемнан чыгып әйтәм. 35-нә кадәр бит яшь санала, ләкин 35-нә кадәр өйләнмичә йөрүчеләр бар. Менә шушы проблеманы хәл итерлек бер форум сессиясы газәле. Шундый яшь инде картая башлаган рәвештә өйләнмичә йөрүчеләр өчен. Безнең Зилә бүген әйтеп уздык, шул проект сессияларында без нәкъ тә шул сорауларны да күтәрербез дип уйлыйм. Чөнки анда инде без менә сезнең кебек, үзем кебек яшьләр белән очрашып, төрле яктан карыячак без. Гаилә тудыру, гаилә барлыкка килү, гаиләнең нинди сыйфатлары булырга тиеш икәнен бүгенге көндә алар инде барсыда анда психологлар белән, башка кызыклы шәхесләр белән барсыда инде анда уртаклашып фикер, ниндидер бер уртак фикер яисә бер нинди тәкъдимнәр туыр дип уйлыйм. Гаилә тусатага да шәп. Менә шушы яшьләргә нәрсә кирәк дигән сорауны тулыландырыр өчен һәм җавап алыр өчен безнең инде министрлык хезмәткәрләре, шулай ук инде яшьләр оешмалары белән берлектә без районнарга чыгабыз, без авылларга чыгабыз, без шәһәрләрдә яшьләр белән очрашабыз. Бу инде менә шушы активист яшьләр белән генә эшләү дигән сүзне аңлатмый. Бу инде яшьләр сәясәтенә әлегә тартылмаган яшьләр дә күздә тотыла. Мәсәлән, инде ул Экстрим парк урамда, мәсәлән, төрле чаралар уза. Әлбәттә, бу яшьләр барсы да безнең министрлыкның социаль челтәрләрендә карап бармыйлардыр. Башка, мәсәлән, яшьләр оешмаларына да язылмагандыр. Ләкин менә шундый төрледән-төрле чаралар нәтиҗәсе булып, мәсәлән, авыл яшьләре өчен безнең чират. Андый бу бит инде беренче тапкыр үткәрелә торган гына чара түгел. Мондый проектлар безнең электә бар иде. Менә шундый төрле яңартылган, яңа программа белән чыгып тора торган чаралар, алар шактый. Шулай ук инде яшьләр, мәсәлән, грант конкурсларында да катнаша ала. Бүгенге көндә һәр яшь кешенең 1 миллионга кадәр грант оту мөмкинлеге бар. Шуңа күрә үземнең фикеремне тамамлап шуны әйтәсем килә. Татарстанда мөмкинлекләр, яшьләр өчен төрле мөмкинлекләр тудыра. Безнең инде җитәкчелектә яшьләргә карата аерым зур игътибар белән эшли, зур һәрбер безнең проектларны, яшьләрнең идеяларын, инициативаларын һәр вакыт кабул итеп торалар. Шуңа күрә инде яшьләргә иң мөһиме йоклап ятмаска. Өйдә ятып яшьләр өчен мөмкинлекләр юк дисәң, алар юк. Инде
чыгып, менә шушы мөмкинлекләрне социаль җилтәрләрдә басып, карап, нәрсәләр бар икәнен беләсең килсә, менә күпме мөмкинлек, төрле категориялар. Монда инде яшүсмерләр өчен дә бар, безнең яшүсмерләр клублары эшләп килә, яшьләр үзәкләре эшләп килә, лагерьларыбыз бар. Шулай ук инде психологик ярдәмне дә бушка алырга була. Мондый мөмкинлекләр күп, халыкара. Кыскасы, яшьләр өчен бөтен ишекләр дә ачык. Яшьләр безнең киләчәк кенә түгел, яшьләр безнең бүгенгесе. Бүгенгә без матур булсын. Зур рәхмәт һәммәгезгә. Рәхмәт. Без